Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Мөхтәрәм шәһәрдәшне гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Түбән Каманың беренче төзүчесенә 91 яшь тулды. Дәрәҗәле бүләк Түбән Кама үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директорына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелде. Даими кулланучылар өчен ташлама Түбән Кама һәм Яр-Чаллы шәһәрләрен урап уза торган юлга автодор абонемент кертү мөмкинлеген карый. Бүләккә өметләнеп, Түбән Камада 47 яшьлек хатын-кыз мошенниклар кармагына эләккән. Нәни ватанпәрвәрләр балалар бакчалары арасында хәрби-патриотик уенның финалы узды. Бүген Түбән Каманың беренче төзүчесе Иван Коршин туган көнен бәйрәм итә. Аңа 91 яшь тулды. 60 ел элек яшь экскаваторчы шәһәр төзелешенә килгән. Беренче йорт, мәктәп, балалар бакчасы нигезен казый, юллар салуда катнаша. Бүген мөхтәрәм шәһәрдәшне гомер бәйрәме белән Түбән Кама мэры Радмир Беляев, Россия Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин котларга киләләр. Беренче төзүче исә кунакларга үз истәлекләре белән уртаклаша. 1960 елның 25 декабрендә булачак төзелеш урынына чаналы трактор поезды килгән. 25 кеше арасында Иван Коршин да булган. Хәзер ул бердән-бер вакыйга шаһиты. Бүген Түбән Каманың беренче төзүчесе гомер бәйрәмен каршылый. Аңа 91 яшь тула. Бу җылы сүзләр Иван Васильевичка юлана. Аны котларга дип дәрәҗәле кунак Россия Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин килә. Шәһәрнең беренче төзүчесенә бүләкләр тапшырып, кара-каршы утырып, сөйләшеп тә алалар. Сначала под раствором бетонный узел выкопали котлован. Бетон түйіннәре астына башта чокыр казыдык, аннары төзелеш башланды. Безгә Актүбә авылында йорт бирделәр. Барак төзелеп беткәч, шунда күчендек дип искә ала шәһәрнең беренче төзүчесе. Бүген кунаклар өзелми диярлек. Түбән Кама мэры Радмир Беляев, политехника көллияте җитәкчесе, совет офицерлары берлеге вәкилләре котлау сүзләрен җиткерә. Иван Коршин әйтүенчә, аның таянышы һәм тугры юлдашы хатыны. Анна Коршина белән алар 66 ел бәхетле гомер кичерәләр. 2 кызлары, 4 оныгы һәм 7 оныкчыгы бар. Хәзер алар шуларның кадер-хөрмәтендә яшиләр. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Түбән Кама үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директорына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелде. Дәрәҗәле бүләкне Татарстан Республикасының премьер-министры Алексей Песошин тапшырды. Гөлназ Арысланова Ташлык авылыннан хезмәт юлын 2004 елда Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә китапханәче булып башлаган. 2008дә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлап, 2010да Түбән Кама шәһәренең үзәкләштерелгән китапханә системасына эшкә урнаша. Башта әйдәп баручы методист һәм баш китапханәче вазифаларын башкарган. Гөлназ Рәмзил кызын Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме алу белән котлыйбыз. Түбән Кама һәм Яр-Чаллы шәһәрләрен урап уза торган юлга автодор абонемент кертү мөмкинлеген карый. Сүз М12 федераль трассасының Түбән Кама Бигиш аэропорты участогы турында бара. Исегезгә төшерәм, түләүле режим узган ел ахырында гамәлгә кертелде. Яраклыгына карап, җиңел автомобильләр өчен бәяләр Чаллы Түбән Кама 486 сум, Түбән Кама Бигиш 278 сум, Чаллы Бигиш 208 сумны тәшкил итә. Даими кулланучылар өчен абонемент юл чыгымнарын экономияләр компанияның матбугат хезмәтендә.
40 000 сомлық шешек. Түбән Камада 47 яшьле хатын-кыз мошенниклар кормагына эләккән. Зыян күрүчегә шешек китерү сылтауы белән курьер хезмәте шалтыраткан. Заказ номерын сораган булып, СМС хәбәр белән килгән кодны әйттергән. Имеш, бу рәсмиләштерү өчен кирәк. Хатын-кыз мондый бүләккә шатланып парольны әйтеп биргән. Тиешле мәгълүматлар алынганнан соң Түбән Камалыга банк хезмәткәре шалтыраткан. Аңа мошенниклар кормагына эләгүен аферистларның дәүләт хезмәтләре порталындагы аккаунтын ватып, шәхси мәгълүматларын кулга төшерүен әйткәннәр. Һәм янәсе кредитны ябу өчен ашыгыч рәвештә онлайн займ рәсмиләштерергә һәм күрсәтелгән счетка акча күчерергә күндергәннәр. Полиция гадәттәгечә мондай очракларда сак булырга беркайчанда телефон аша килгән кодларны, банк карталарының тулы номерларын әйтергә ярамавын кисәтә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Кечкенә патриотлар арасында иң көчлеләрне ачыкладылар. 89-нчы балалар бакчасында Ожаган дигән хәрби патриотик уенның финалы узды. Аның катнашучылары мәктәпкәчә мәгариф учреждениеларында тәрбияләнүчеләр. Ярышта 10 команда үз көчен сынап карады. Шуларның 8-е Түбән Камадан, калганнары Алабуга һәм Ярчалы шәһәрләреннән килгәннәр. Балалар өчен нинди биремнәр әзерләнде? Беренчелекне кем яулады? Безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Вот связисты, боевому заданию готов. Әйтерсең ләшен яу кырым. Башта хәрби киемдәге капитаннар әзерлекләре турында рапорт бирәләр, аннары командалар белән бирем үтәүгә керешәләр. Ожаган уены 10 сынаудан тора. Каршылыклар паласасы, беренче ярдәм күрсәтү, мина кырын узу. Приготовились, на старт, внимание, марш, побежал, бегом. Ярыш мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында үткәрелә. Быел аның финалына 10 команда чыкты. Шуларның 8-е Түбән Камадан, калганнары Алабуга һәм Ярчалыдан яклый. Салкын һава торышы уенчыларны куркытмады. Кечкенә патриотлар кыю һәм җитез булды. Тамашачылар аларга көч биреп торды. Давай, Самир, болей, болей, Самир, Самир. Ожаган хәрби патриотик уены Түбән Камада 10-нчы тапкыр оештырыла. Быел ул бер юлы 3 датага багышланды. Татарстанда хәрби һәм хезмәт батырлыгы елына, ватанны саклаучылар көненә һәм шәһәрнең 60 еллык юбилеена. Илебезнең киләчәге балалар кулында. Бәйгедә алар үзләренең чын патриотлар булуын күрсәттеләр дип билгеләп үтте ветераннар советы рәисе Григорий Китанов. Давай, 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 давай. Быстрей, быстрей, быстрей. Молодец, умница, как она красиво перематывает. Барлык сынауларны үткәннән соң катнашучылар өчен табын әзерләнде. Балалар солдат боткасыннан авыз иттеләр. Ярышта җиңүчеләр дипломнар белән бүләкләнде. Беренче урынга 58-нче бакча лаек булды. Альбина Вәлиева, Анастасия Шакирова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Яшь рәссам Тукай урамындагы 19-нчы йорт подъездын үз картиналары белән бизәгән. 8-нчы каттагы мәйданчык хәзер музейны хәтерләтә. Анастасия Кузьмина үзенең иҗатын күршеләре белән уртаклашырга теләп, подъезд стеналарына картиналарын илгән. Моңа кадәр тартмаларда сакланган рәсемнәр хәзер күршеләрне сөендерә. Түбән Камалар сөйләвенчә, Анастасияның иҗаты подъездны матурлап кына калмый, шәһәрдәшләрне чисталыкны һәм тәртипне сакларга рухландыра. Яшь рәссамның планнары киләчәктә бөтен подъездны бизәү. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.